الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد Ғаламнарыбызны юқтан бар қылған бейік Раббыбыз Аллахы Таалаға изгі айларыбызда, мүбәрәк Рәҗәб айларында мақтауларыбыз, хәмді сәнәләрібіз, Раббыбызның берген сансыз ниғмәтләренә шүкраналарыбыз, жилкәләребезгә төшкән бәләләргә, сынауларга күркәм шыдамлыкларыбыз, сабырлыкларыбыз булса иде. Рәҗәб айларының мүбәрәк көннәрен зурлап, хөрмәтле абыйларыбыз, апаларыбыз, дин кардәшләребез Ирак араларны якынайтып, бергә булып, бердәм булып, шушы саваплы, гыйбрәтле, хәерле булган чараларда бергәләшеп бөек Раббыбызның кунаклары булып утырганда, һәр барчаларыбызның ихлас күңелләребездән чыккан салават шәрифләребезне, сәламләребезне, хәер дугаларыбызны бөек Раббыбыз кабул итеп, Ушбу галәмнәргә рәхмәт өчен җибәрелгән, барчаларыбызга да күркәм үрнәк булган Раббыбызның хак Расул Хәбибе, Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям хәзрәтләренә, аның әһл бәйтенә, сахабаларына, яна аларга ярүчләргә үзе ирештирсә иде. Хөрмәтле Илнар әфәнде, хөрмәтле Радиф хәзрәт, мөхтәрәм Шамил хәзрәт, хөрмәтле абыйларыбыз, апаларыбыз, кардәшләребез, изге Рәҗәб айларының мүбәрәк мизгелләрендә барчаларыгызны да динебезнең күркәм сәламе белән сезне сәламләргә телим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи таала ва баракатух. Илкеннәребезгә Раббыбыз тынычлык бирсә иде, я Раббым. Бәхәсләшсәк тә, бәхәсләшмәсәк тә, газиз кардәшләрем, милади ел белән, исәбе белән 2025 елга аяк бастык, кирдек. Документларны да бит милади белән язабыз. Укуларга да, эшкә дә, җәдвәлләребез дә, календарьлар да шушы милади елы белән бит инде. Теләсәк тә, теләмәсәк тә, яңа елга аяк бастык, Раббым. Шушы яңа елларыбызны Аллаһ хәерле кылып, шушы елларда, я Рабби, сугышлардан, дошманнардан Аллаһы Таала арындырып, Раббым, тынычлыкка ирешергә һәр барчаларыбызга да насыйп итеп, егетләребезгә дә исән имин, әти-әниләренә, гаиләләренә кайтырга Аллаһы Таала насыйп итсә иде, я Рабби. Аллаһ Раббул Изза һәр барчаларыбызга да үзенең рәхмәтен, бәрәкәтен ирештирсә иде. Рәҗәб айларында ихлас күңелләребездән изге гамәлләр кылып Раббыбызның рәхмәтенә ирешсәк иде. Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям хәзрәтләре Рәҗәб айына аяк баскач дуа кылган. Аллаһумма барик лана фи Рәҗәб ва Шәъбан ва баллигна Рамадан. Эй Раббым, Рәҗәб белән Шәғбан айының бәрәкәтенә һәм Рамазан шәриф айын күрү бәхетенә ирештирсәң иде дип дуа кылган. Рәҗәб айында 31 декабрьдә кояш баю белән Рәҗәб айына аяк бастык. Алла шушы айларны хәерле кылып, изге гамәл белән Раббым шушы айларыбызны бизәп, Раббыбызның рәхмәтенә, аның ризалыгына барчаларыбыз да ирешә алсак иде. Адам баласының тормышы гаҗәеп. Һәр беребез матур яшәргә омтыла. Безнең табигатыбызда матур киенәсебез килә, матур ашыйсыбыз килә, тәмле ашыйсыбыз килә, матур машиналарда йөрергә телибез, матур йортларда яшәргә омтылабыз. Һәм үзебезнең тормышыбызны җайлау нияте белән, җиңеллек белән үзебезнең тормышыбызны шушы матурлыкка ирештергә алып барырга телибез. Җиңеллек белән. Акыл өйрәтүчеләр дә хәзер күбәйде. Телевизорны да ачып булмый.
Кісә телефонын шығарсаң, нинди генә сайтларга кірмә, нинди генә нәрсәләрне қарама, ақыл өйрәтәләр блогерларда дөрес итеп яшәргә, матур итеп яшәргә, ничек итеп дәрәҗәгә ирешергә була, ничек итеп вакытны файдаланырга була, ничек итеп үзеңне шушы дөньяда табырга була дип белсәләр дә, белмәсәләр дә безгә ақыл өйрәтәләр. Вакыт белән идара итү, акчаларны сарыф итмәү, саклау янәсе. Бер блогер икенче блогерның тормышын, яшәешен күрә дә кара, бигрәк тә матур яши бит бу дип белсә дә, белмәсә дә, ул да шуңа керешеп китә. Ә без хайран калып, мөкиббән китеп, авызларыбызны ачып тегендә телефонда булган нәрсәләргә карап, гаҗәпләнеп өйрәнмәкче булабыз инде. Әбит Пeygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem 14 гасыр элек тормышыбызны жайларга өйрәтеп калдырган ләбаса абыйларыбыз, апаларыбыз. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem хәзрәтләренең бер дугасын үземә дә, сезгә дә искә төшереп китергә телим, чөнки ул безгә кирәк. Расулуллаһ аны sallallahu aleyhi ve sellem безгә өйрәткән. عن أم سلامة رضي الله تعالى عنها قالت أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا أصبح قال. أم سلامة خزرت لها روايات قلا Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yıkısından tırgaş her irtesin şuşu dağını kılgan. Her irtesin. Allahümme inni es'aluka ilmen nafi'an ve rizqan tayyiban ve amelen mutakabbala. Ey Allah'ım, ey Rabbim, mina bugün hayırlı, faydalı bulgan bilimge, şista, pak bulgan rizıkka, hem үзең tarafından kabul bulatırgan izgi gamelge irişirge nasip et deyip dua kılgan ey Müslümanlar. Maksat. Irtəgüsün yıkısından turabız nişi biz avullarda? Ətilərimiz, ənilərimiz, yal günlərində balaları, şəhərdən qayıtqan balaları yıqlab yatqanda tuqta əli deyib, ətilərimiz tizginə abzarlarga, saraylarga шығып kitələrdə hayvan astın qarıylar, şistartalar, ənilərimiz tizginə sıyır savalar, tuqta əli balaqayım, tuqta əli qızım, ulım, жылысы білән шәй ішсін, һәм башқа ниетләр. Иртәгесен торабыз бит. Кояш чыкканчы эй абыйларыбыз, апаларыбыз авылларда, шәһәрнекеләр йоклап ятса да, авыл халкы йокламый бит. Балаларын карыга кирәк. Балаларның күңелен күрергә кирәк. Балаларым кайтты бит шушы яңа ел каникулларына, ялларына, игә, авылга. План кырасыз бит. Туқта әлі deyip, әниләрібіз бүгін баламны сүйіндіру ниеті білән нинди ризық хәстәрлейм әлі deyip, план қырасыз бит әниләрібіз. Әтиләрібіз дә мұнша жағырғамы, башқасын ішләргәмі deyip, янашылық план қыралар. Bir күнге Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem хәзрәтләре дә күнебез бәрәкәтле, уңышлы, хәйірлі үтсін үшін deyip, Мәнә шушы дұғаны қылырға қушқан бет енді. Мақсат қойырға қушқан. Әйе ислам динінде қияш баю білән яңа күн келсе, біздің тұрмышыбыз бет ақшам намазы білән башланмай, ақшам намазынан соң ястын оқибыз да йокларга ятабыз, иртәнге намазға тұрабыз. Қияш таң вақыты білән бит біздің тұрмышыбыз башлана. Біз уянабыз. Мәнә біз уянғаштын біз нишлейбіз соң? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem iretken, en evvel turgaş, Rabbini zikir et. Rabbini birden bir kudret büyük ilah ikenligin isine düşür.
вақыт белән идара итүче, синең язмышың белән идара итүче бердән бер хуҗа Рабб Аллаһ Раббул Изза, син түгел, мин түгел. Гәрчә кайберәүләр Аллаһ Тәгалә миңа моны төшермәде бит, күктән төшереп бирмәде бит, үзем укыдым, үзем ару талны белмичән эшләдем, үзем булдырдым, танышларым, белешләрем аркылы дип. Гәрчә берәүләр гәррләнеп, тәкәбберләнеп йөрсәләр дә, мин үземнең тормышыма хуҗа дип йөрсәләр дә, бер кеше дә үзенең тормышына хуҗа түгел, абый апаларыбыз, кардәшләребез. Хуҗа булмаганны каян күрәбез? Картайгач, яшәреп булмый бит. Врачларга безнең хатыннарыбыз йөрсәләр дә, анда ботокслар кадатырган итәргә, әйеме, иреннәрен ясатырга. Маңгайдагы сырларын укуллар белән бетергә йөриләр дә, әмма барыбер вакыт дигән нәрсә үзенекен ала бит ул. Яшәреп тә булмый. Куркыныч авыр бер сырхау килсә, анардан да кытылып булмый бит. Табибларга чабабыз. Шуннан бит инде без мәхлуклар үзебезнең тормышыбызга хуҗа булмаганлыгыбызны күрә алабыз барыбыз да. Менә мөселман да Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям хәзрәтләренә карап, аның тормышына карап, иртәгесен уянгач, мин түгел. Шушы галәмне юктан бар кылучы Раббым син генә, бердән бер. Син вакыт белән идара итүче. Син минем язмышым белән идара итүче дип бөек Раббыбызны искә алырга Расулулла саллаллаху алейхи ва саллям үз тормышы үзенең шушы яшәеше белән безгә күрсәтә, үрнәк булып безгә җиткерә. Өч төрле нәрсә. Һәр бер мөселман иртәгесен йокысыннан уянгач көненә план кырырга тиеш. Беренчесе Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям нинди дуа кылды? Файдалы белемгә шушы көндә ирешергә насыйп итте. Икенчесе чиста пак ризык. Өченчесе Раббыбыз тарафыннан кабул була торган изге гамәл кылу мөмкинлеге. Менә бүген без үземнең шоферым белән килгәндә беренче мәртәбә шушы авылга килдек. Гәрчә Радиф хәзрәткә бик күп мәртәбә килсәк тә, Күкмарага да, Мәшкәрәгә дә, ләкин шушы авылга беренче мәртәбә килдек. Хәзер үземнең шоферымнан сорыйм, ничек бар, дөрес барабызмы? Әйтәм, дөрес барабызмы? Дөрес барабыз ди. Каян беләсең? Әйтәм, дөрес барганны. Бит геолокацияны хәзрәт кичә җибәрде ди, шуны карап, геолокацияга карап, кардәшләрем менә шушында адашмыйча, әле юлда да кайда мәсҗид бар, кайда анда заправка бар дип шуларны белеп, күреп, курыкмыйча тынычлыкта, иминлектә менә шушы авылга, Әсән елга авылына килеп җиттек. Менә шушы Пәйгамбәребезнең дугасы да ул геолокация безгә шушы юлны күрсәтә торган бер нәрсә булып тора да инде, газиз кардәшләрем. Әгәр дә шушы көнгә без шушы планны кырсак, көнебез хәерле, бәрәкәтле, уңышлы узачак бизниллаһи тааля. Беренче дуа файдалы белем диде Расулулла. Гаҗәеп сүзе. Гаҗәеп сүзе Пәйгамбәребезнең Аллаһны искә алып иртәгесен ул я Рабби файдалы белемгә ирешергә насыйп итте. Димәк, файдалы белем булгач, файдасыз белем дә бар. Зыянлы белем бар. Зыянсыз белем бар. Файдалы белем бар. Кардәшләрем, Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям күпчелек дуаларында: "Эй Аллаһым, файдалы белемгә, файдасыз белемнән ерак кыл, файдалы белемгә ирешергә насыйп ит" дип дуа кыла торган булган. Аллаһның Расуле, белем кирәк. Куръани Кәримдә дә, Расулыбыз саллаллаху алейхи ва саллям хадисләрендә дә безне белем алырга чакыра. Барыбызны да, яшь балаларны гына, яшь үсмерләрне генә түгел, хәтта өлкән яшьтәгеләрне дә. Талабул илми фарида аля кулли муслим ва муслима минал махди илал лахд. Һәр бер мөселманга, һәр бер мөслимә ханымга Аллаһы Тәгалә бишектән алып ләхеткә ингәнчегә кадәр белем алуны әмер итте, фарыз кылды дигән сүзе әмер итте ди. Без барыбыз да бу дөньяда укучылар, без барыбыз да бу дөньяда студентлар, без барыбыз да бу дөньяда
шәкертләр, газиз кардәшләрем, ничә яшьтә булуыбызга карамастан, әмма тормышыбызны хәерле булуын теләсәк, кичкенәдән үк, яшьтән үк белемгә омтылырга тиешлебез үзебез дә. Һәм менә сез дә, абый, апаларыбыз, балаларыгызны белемле булуын теләп, ару талуны белмичә шушы авылларда хайваннар үстерәсез, сыерларын, бызауларын үстерәсез, тукта әле, кирәге чыгыр, баламны укытасым бар бит дип, әтиләребез дә аруны талуны белмичә, өчешәр, дүтешәр сыерлар, үгезләр, бызаулар алып, сарыклар асырап, казларын да тотып, нәрсә өчен? Балам укысын, тегендә шәһәрдә кеше булсын дип сез дә тырышасыз бит. Ни өчен кеше булсын? Үзенең урынын тапсын балам дип. Хәерле белемгә ирешсәләр иде. Иң хәерле белем нәрсә? Әлбәттә, Аллаһның китабы. Әлбәттә, Пәйгамбәребезнең сөннәте. Әлбәттә, Аллаһ Раббыбызның дине. Ләкин аның белән шикләнми ислам дине. Әл-улама варафатул анбия, галимнәр, белем ияләре пәйгамбәрләрнең варисларыдыр дип әйтелә динебездә. Математиканы да белсен ул, геометрияны да белсен ул, иктисадны да белсен ул, Кытайга барып булса да белем алсыннар дип пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям 14 гасыр элек Кытайны искә алган. Хәзер нәрсә? Бөтен дөньяны Кытай баскан, газиз кардәшләрем. Бөтен дөньяны. Бигрәк тә безнең илебезне, аларның машиналарына хәзер утырып йөрибез. Аларның техникаларын кулланабыз. Бөтен дөньяны хәзер Кытай басты. Шул вакытта ук Расул Акрам саллаллаху алейхи ва саллям Кытайга барып булса да белем алыгыз ди. Элеккеге вакытларда бөек ислам халифәте булганда Авропада аларның балалары ваба авырларыннан, шума авырларынан үлеп ятканда аларның яшьләре ислам дәүләтенә килеп мөселманнардан шулук химияны, шулук физиканы, геометрияны өйрәнә иделәр. Географияны өйрәнә иделәр. Борынгы грек фәйласофларының сүзләрен, гарәп телен өйрәнеп алардан өйрәнә иделәр мөселманнардан. Хәзер бөтен мөселманнардан бөтен дөнья көлә. Артка тәгәри башладык. Белемгә омтылу юк. Динебезне дөрес аңламыйбыз. Бит бу дөньяны да, ахират тормышында бер тигез алып барганда гына Аллаһ Раббыбыз дәрәҗәбезне күтәрә. Менә бүген Илнар әфәнде, әлхәмдүлиллаһ, Алла рәхмәте яусын. Әле менә Радиф хәзрәтебез дә салам кыстырды, Аллаһ разый булсын. Кыстырмыйчан хәле юк, чөнки шуннан да булыша. Кайчан сез миңа 1 ай элекме, 2 ай элекме шалтыраткан идегез? 2 ай элек. Илнар әфәнде миңа шалтыратып, шушы авылга кайтарырга теләде. Сезнең яныгызга вагызлау өчен, насихат кылу өчен. Аннан соң да борчылып ирде, кайталар микән, юк микән инде дип, Казаннан дип. Тырышлык күрсәтә. Менә шушы Илнар әфәнде, ул бит дин кешесе түгел, ул мәдрәсәдә укымаган, дөньяви кеше. Әмма менә анардан, шушы кешедән динебезгә, милләтебезгә, өммәтебезгә безгә караганда файдасы күбрәк. Аның файдасы күбрәк. Дөньяви белем әһле, әлхәмдүлиллаһ, мәҗитләрегезне торгызырга да ярдәм итә, планга да кертергә ярдәм итә, авылларында карый саклый, әлхәмдүлиллаһ. Менә бүген гомрәндә сезгә уйната. Алла сездән разый булсын, Илнар әфәнде. Сездән файда күп. Ләкин шушы дәрәҗәгә ирешү өчен Коръән белән генә утырып булмый бит. Кирәк Коръәнне өйрәнергә сүз юк, гыйбадәтне белергә кирәк сүз юк, ләкин дөньявыны да. Мәккәдә укыганда бер кардәшем бар иде шунда. Бергә укыдык. Кайтып китте, улардан соң укый алмады. Һәм бу булай ди. Беләсеңме ди, мин ди үзебезгә кайткачтын тора бара судья дәрәҗәсенә ирешү минем мөмкинлегем бар. Мәйтәм, субханалла, без Мәккәдә укыйбыз, мәгъһәттә тегендә. Шуннан иттек, мәйтәм, кара, субханалла, мәйтәм, нинди хәзер син теге дәрәҗәле буласың бит инде. Бик әйбәт судья да булсаң, мәйтәм, безнең анда Казаныбызда, мәйтәм. Юк ди, бармыйм ди, нишләп мәйтәм бармыйсың? Куркам ди, мәйтәм, нәрсәдән куркасың? Әгәр дә мин хәзер судья булып китсәм ди, мин бит анда Аллаһның шәригате белән хөкем
Қыла алмайм кішілерге дей. Әмин гүнахқа батырға тіләмейм дей. Ваз кешті. Булырға тіләмәді. Не үшін қурақты? Ярар ма айтам? Қазір сен қорқасың. Мына бұл кіші ұқтушы болырға қорқа. Тігі кіші қазір анда нетіп хастаханада табиб болып ішлерге қорқа. Анда шынки спиртлар білен қолланырға керек. Әкім мұсылманларны яқлай. Яһудләр ме, динсізләр ме, имансызлар ме? Пейғамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям хазретлері шушы дүнияға матур, иманлы болған, бейік ахлақи дәрежеге ерішкен халықлар арасына келді ме? Жоқ. Балаларын тірлете көміп қоятырған, зинаға батқан, хамыр ішкен, жуынмаған, фахишалікте болған, фахишлік қылған, қабахат халықларға келді. Аллахның Расулы саллаллаху алейхи ва саллям бір шәмнің нұры болып, иманлы жәмғиятке келмәді. Һәм ул 23 жыл бойы балаларын тірлете көміп қоюшыларны, зинаға батқан, хамыр ішіп исіриклерні хақ юлға бір кіші 23 жыл давамында аларны дағват қылып шақырып, аларны ең әхлақи әдәплі халықларының дәрежелеріне көтерді. Шуңа күрә динебезне дұрыс аңласақ иде біз дә мұсылманнар. Әгәр дә біз үзебезнең яшәешебезне яхшы якка үзгәртергә теләсәк, пәйгамбәребез әйткәнчә, әй Раббым, файдалы белемгә ирешергә насип ит дип тырышлык күрсәтә, үзебез дә, балаларыбыз да гыйлемгә омтылырга тиешлеләр. Ни өчен? Яхшылык белән яманлыкны айыра белү өчен. Нәрсә ярый, нәрсә ярамый. Нәрсә белән гаиләңне тәэмин итә аласың, нәрсә белән тәэмин итәргә ярамый, зыяны, зарары нәрсәдән була? Үзебезнең тирәген, мөхитне аңлау өчен гыйлем кирәк. Астрономиядә өйрән. Әмма җүнсез белемнәр күбәйде хәзер. Берәүләр урларга өйрәтә, икенчеләр анда йолдызнамәләргә өйрәтә. Хәзер телевизорларны ача торган түгел, һәрбер нәрсәдә җин сихерче белән күрәзәче. Әмма халық қайда? Білімге ұмтылмай, динге ұмтылмай. Әмма мына шушы күрәзәшілер турында төшірілген фильмларға жабышалар да, мүкиббән кетіп қарамыны, вилканы бұлай чәнішкіні қойырға ярамы екен, аяким тігілай қойырға ярамы екен деп, мүкиббән кетіп тігілеріні қарап, шуңа ышанып яталар. Хәтті мен бұл нәрсәге ышанмын деп әйтуші де, ертәгісін ұйқысынан тұрып, телевизорын қабыза да, манзара тапшыруынан, хайырлы иртә тапшыруларынан, туқта әлі бүгін йылдызнамәләр меңа бүгін нәрсә фаразлы екен деп, шуны тыңлап күтіп отыра индәдән баласы. Қайда дин, қайда білім? Ислам дini iki dünyаны, dünya белән ахиретне bir тигез алып барырга безне шақыра, газиз кардәшләрем. Исламга килдем дә мин намазлык өстендә генә утырам дигән сүз түгел, кәсеп итү, эшләү ул шулай гыйбадәт. Динебез шуңа өйрәтә. Әмма вакыт җиттеме, Раббыңны шәргый өлешендә үтә, намазыңны укы, изгелегеңне кыл. Беренчесе файдалы белем. Абый апаларыбыз менәсе шушы авылларда әти әниләребез, дәвәти дәвәниләрегез, һәрберегез балаларыгызны, ыныкларыгызны кайгыртыгыз. Карагыз, тикшерегез, кем белән аралаша, кем белән йөри, шәһәрләрдә укыйлармы? Чөнки сез бит тырышлык күрсәтә, ару талны белмичә, җәен, кышын, көзен, язын. Абзарларда, сарайларда хайваннарыгызны, аларның киләчәге хәерле булсын дип үстерәсез, карыйсыз бит. Балаларыгызны онытмагыз, күзәтегез. Әти әниләребез карап торганда, күзәтеп торганда, балалар иншаалла турилдан барачак. Турилдан тайпылу шәһәрләрдә бик җиңел, бик тиз. Аллаһ Тәала шунардан үзебезне дә, балаларыбызны да саклап, балаларыбыз хидаятлы булып, Раббым, безнең, сезнең картаймыш көннәрегездә балаларыгыз сезнең алтын баганаларыгыз булса иде, я Рабби. Әмма аның өчен кичкенәдән үк тәрбияләргә, укырга аларны, шакырырга, үндәргә һәм үзегезгә дә тырышлык күрсәтергә кирәк. Икенчесе, пәйгамбәребезнең дугасы варискан тайиба, чиста, пак ризыкка ирешергә шушы көндә насыйп ит дип пәйгамбәребез дуга кылган.
Шиста пак ризык. Yok. Bismillahi Allahu Akbar bilen çalıngan bızavgına ügizgine tugel. Bismillahi Allahu Akbar bilen çalıngan qaz bilen tavuqqına urdakkına tugel. Halal rızık pak rızık ol. İşlevde gaziz kardeşlerim. İşibizde. Şista halal rızık ol. Üz kişin bilen toplagan mal gaziz din kardeşlerim. Allah Rabbul İzze Kur'an-ı Kerim'de bulaydı bizge emirite. Ya eyyühellezine amenu kulu min tayyibatin ma razaknakum veşkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Ey iman getirişler. Allah Rabbimiz kişilerge indeşmi. Meğer Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala bütün kişiге indeşkende ya eyyühennes ey kişilerdi. Ama şu işrakta ya eyyühellezine amenu ey iman getirişler siz. Allah'ın barlığına, birliğine inanışlar. Biz birgen rizıklardan şista, bak rizıklardan aşağız. Biz sizge birgen pak rizıkны malını kullanığız. Hem Rabbigizga Allah Teala'ga şükrana kılığız, qanaat bulığız. Eğer de siz ana ibadet kıluşlardan bulsağız deyip Allah Rabbimiz aytdı. Halal kesip, halal rızık toplav, halal mal toplav kullanu imanımızın көрсәткіші ғазиздин kardeşlerim. İlikkegi vakitlarda bigirek de 90-cı yıllar azağında bir nerse bulmağanda bizning davanilerimiz, davatilerimiz kibetlerden algan akaraçkalarını üstellerge salıp pişak küterip iş mertebe Bismillah bilen sıza idiler. Tukta halal bulsan indi deyip özlerini tınışlandırganlar gerçi Allah yaramasa da. Hazırgi vakitta da dinni bilmevşiler arasında şunday sözler iştirem. Qaralı bu Müslümanlar şu dereceye jettiler. Hatta hazır yumurqaga da halal dip yaza başlaganlar bitip birovları mısqıl etip küle. İkinçileri anlamışan küle. Üçüncüleri hayran qala da deşmi qala. Dörtüncüleri yumurqa haram bola alam iken deyip aytıp koya. Kardeşlerim bola ala iken şol. Rizıqqa qari. Нәрсе белән ул үстерелгән шушы тавык. Нинди ризык ашаган ул тавык. Эй кардәшләрем, ни өчен Аллаһ Раббул Изза халал ризыкка безгә ымтылырга куша? Беренчедән, менә сез абыйларыбыз, апаларыбыз шунда җилешеп утырасыз. Ә бит күбегез үзегезме? Туганнарыгызмы? Шәһәрдә урнашкан теге онкодиспансерда булганыгыз юкмы? Бит күбебез шунда булганыбыз бар. Мен de jirdim, 7 yılga yakın men anda jirdim. Hazırda devam etem yürüyümne. Onkodispanserga. Mana şunda bargaç, birinci yıllarda ülken yaştagiler, orta yaştagiler basıp turalar idi. Tabiplarga kiriu için kabinetlarına. Şiratda hazır kimler? Yaşlar, yaşüsmürler, orta yaştagiler. Hayran kalıp şiratda basıp turganda karap turasın. Indi birisi yılap şığa, birisi suyinip şığa. Birisi başın iyip şığa. Yaman şiş avruva. Benihaya arttı bit. Tabip bilen şunda xirurg bilen silaşıp oturganda meytem. Uzgan yılını 24. yılda nerse buldısın meytem. Hazret özümüz şakkatabız indi. Mının kadar patok bulganı yok idi әлі deyip mena şunda tanılgan xirurg silap otura. Men anın yanaşasında oturganda, en kiminde silaşıp oturganda 7 kişi. Әлі 7 kişi anın kısa telefonuna şaltıratıp özümü, tanışı işinmi, tuğanı işinmi sırap kelip kitik әлі sizin yanınızga dey. Ne için? Aşağan rizıklarımız nindi? İçken sularımız nindi? Sulagan havalarımız nindi? Şista pak rizık aşağız deyip Allah Kur'an'da emir etti. Ne için? Bizning haram bulgan aşağan rizıktan Allah'a ziyanda zarar da yok. Ama bizge zarar kile. Sen nerse aşıysın, sen de şol bulaşak bitinde. Ey abi apalarımız, tukta eli berengilerimiz eybet bulsa idi deyip
Жәйләрін, билләребезне тура айтмыйша, намазға біз баса алмайбыз, намазға біздің билләребез ауырта, аяғыбыз сызлый. Жәй бойы тоқта әлі бәрәңгі алайық әлі деп, кәкерейіп, бүгібандайын, ағу себеп еребіз өттігі нәрселеріні жиябыз. Ағу себебіз, ол ағу қая кетсін енді. Гәрше юққа шыға деп әйтселерді кетмей, бары бір сіңдіре бетін ол бәрәңгі. Уколлар, антибиотиклар қады анда хайванларға. Уколлар, антибиотиклар қады ол тауықларға, ол үрдәклерге, әй мақты сүйініше, әбі бабайларымыз шәһәрлерді, анда шундетігі арзан кебірлер қазір барлыққа келді. Шунда шабалар міскін кәйлерім, арзан үрдәклеріні алалар. Ол бет үрдәкні тезгіне үстіріп болмай. Не үшін ол арзансың? Шеке жиын ағулар білән үстірілген бет енді ол. Ол ағу бір қаяда кетмей, пішіріп ашайсың да, сенің жәсәдіңе, сенің қарныңа кірә бет. Пейғамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям әйткен, аш қазанығыз сіздің бүтін ауруларына туплай тұрған орындыр деген. Сәлемет болырға тіләсәгіз, біріншіден шистапақ ризық ашағыз. Екіншіден аш қазанығызны іштен бір үлішін су, іштен бір үлішін хава, іштен бір үлішін ризық білән тұтырғыз деген. Бұғазығыздан шыққанша ашағыз деп әйтмәді бит Расулулла. Сәлемет болырсы шул вақытта дейді. Ихтибарлы болсақ. Шуңа көрі абый апаларыбыз моллаларының капризы түгел ол. Халал ризық, халал йымырқа. Бұл бейік Раббымыздың әмірі бізге сәлемет болуымыз үшін. Шәһәрләрдә хлорлы сулар. Әгәр дә бір 20 ел элек әйтсәләр иде безгә, шушы ниләр нитеп суларны сатып алып эчәчәксез дип, син нәрсә диванамы әллә дип әйткән булыр идек. Хәзер гадәти күренеш. 5 литр, 10 литр, 20 литр шәһәрдә яшәүчеләр суларны сатып алалар. Ярый әле сездә Аллаһка шөкер монда шишмәләр бар. Әмма 10 елдан ул шишмәләр белән нәрсә булыр микән? Эшерлек булыр микән? Чөнки адәм баласы үзенең тормышын җиңеләйтәм дип сулаган хавасын агулый бит. Ішкән суын агулый, аны ашаткан җирен агулый. Кызганыч. Әгәр дә адәм баласы акылга келеп, шушы пәйгамбәрбез һәм Аллаһ Раббыбызның әйткән әмерләрен күңеленә сеңдермәсә, үти башламаса, Алла сакласын, ул харам булган нәрсә, харам нәрсә ул харам ризык дигән сүз. Кешенең җәсәденә, тәненә зыян китерә торган ризык. Әй муллалар үзләре дә әле коммунизм чорына кадәр шушы шинякка салып аракы эчкәннәр, муллалар тегеләй җиргәннәр дип, әй бар шундыйлар үзләрен тынычландыру нияте белән муллалардан гаип табучы. Муллалар үзе өчен җавап бирәчәкләр. Пәйгамбәрбез дә әйткән, иң күп кыямәт көнендә җәһәннәмдә утын буларак гадел булмаган имамнар булыр дип әйтте. Уларны безгә 14 гасыр элек белгертте. Без һәрберебез үзебез өчен җавап бирә. Әмма муллалар да әле салып ичкәннәр, безнең никахыбызда да әле тегин итеп тегендә ишек нина кирбанда яшеренеп салганнар дип сөйләнсәләр дә. Шул салучы имам да, теге сөйләүчесе дә, шул ишүчесе дә барыбыз да үзебез өчен җавап бирәчәкбез. Газиз кардәшләрем, ашаган ризыкларыбызга ихтибарлы булсак иде. Беренчедән ашаган ризык тәнебезгә киреп безгә шушы харам булса, тыйылган булса, зыян салса, яман шиш ауруларны ул безгә зыян китерә. Икенче яктан, әгәр берәү халал кәсбе дөрес кәсбе дөрес булмаса, кешенең өлешенә киреп, ятимнәрнең малын алып, кешенең күз яшын чыгарып, мал үзенә җәлеп итсә, тупласа һәм шул малны жүнсіз юллар белән туплаган малны гаиләсенә алып кайтып, хатынына, балаларына тапшырып, шуның белән тәрбияләсә, ул нигездә тынычлык булачакмы? Кешенең рәнҗеше алынып, җыелган мал игә кайтып, шуны балаларыбыз кулланса, балаларыбызга зыян килмимени? Килә. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям файдалы белемгә ирешкәннән соң Раббым хәерле пак ризыкка ирешергә насыйп ит дип әйтү дугасы ул ашауга гына кагылмый, халал кәсепкә дә кагыла. Халал мал белән гаиләңне тәэмин ит.
Халал мал белән үзеңнең хатыныңны, балаларыңны ризыкландыр, киендер, тәртип, тынычлык, иминлек булыр. Әгәр дә харам юл белән туплыйсың икән, дуңгыз сатып, хамыр эчемлекләр белән алдалап, урлап, башка нәрсәләр белән, беренче яхшы булыр. Өстен булыр, ләкин тынычлык тиз арада нигездән китәчәк. Хәсрәт бәлә киләчәк, жүнсез балалар барлыкка киләчәк, газиз дин кардәшләрем. Бу дөньяда бер нәрсә дә иссез узмый. Аннан соң шаккатабыз, хайран калабыз. Кара, нишәп гаиләләр таркала, нишәп ире белән хатыны арасында тавыш чыкты, нишәп алар берсен бугазларына ябышты, пычакка ябышты тындылар. Нишен балалары тыңламый, нишен наркоман, нишен тегендә зина кылып йөри, нишен. Бит бер әти белән әни дә балаларым шундый булсын дип яшәми, тәрбияләми балаларын. Халал кәсептән тора, газиз кардәшләрем. Халал кәсеп, халал ризыктан. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва сәлләм йокысыннан торгач, Раббысын искә алып, файдалы белемгә бу көнне ирешергә насип ит. Я Раббым, үземә дә, балаларыма да хәерле булган, сәламәтлек китерә торган, тынычлык булдыра торган малга, ризыкка ирешергә насип ит дип шуңа дуа кылган. Аллаһы Тәгалә һәр барчаларыбызга да үз тырышлыкларыбыз белән, Раббым, халал маллар кәсеп итеп, балаларыбызны, оныкларыбызны тәрбияләп, күркәм картаймыш көннәренә ирешкәндә, безнең өлкән яшькә ирешкән кешеләрнең урыннарыбыз, балаларыбызның яшәгән нигезләренең түрендә, аларның кадерендә булсак иде, я Рабби. Өченчесе, Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва сәлләмнең дуасы, үзең тарафыңнан кабул була торган изге гамәл кылу мөмкинлеген насип ит диде. Нәрсә соң ул изге гамәл? Монда әти-әниләребез утыра, дәвәниләребез утыра. Изгелек кылыгыз дигән сүзне ишетәбез, кайберәүләр куркып та куя ул сүздән. Изгелек дигән сүзне аңламыйчан, канда теге әүлиялар дигән сүзне искә алар, изге бәндә иде дип шушы зиратларда дәфен кылынган, җирләнгән, теге борынгы ташлар астында яткан абзыйларны, әбиләрне, апайларны күз алда тотып, менә алар изге булган дип аларны фәрештә дәрәҗәләренә күтәрәләр. Нәрсә соң ул изгелек? Изгелек, газиз кардәшләрем, изге барыбыз да була алабыз. Изгелек кылсак. Нәрсә соң ул изгелек? Изгелек яхшылык кылу. Синең янәшәңдә булган кешеләргә, хатыннарыңа, балаларыңа, оныкларыңа, туганнарыңа, күршеләреңә, дус-ишләреңә, дин кардәшләреңә һәм башка милләт вәкилләренә карата усаллык күрсәтмичә, начарлык кылмыйча, ярдәмчел булу. Ләкин аны да дөрес аңласак иде. Әгәр дә бер кеше, туктале алып кай, башымны төзәтергә миңа бер бутылка бир дип әйтсәң, бу изгелек түгел. Бу Аллаһның ләгънәтенә ирешү. Аллаһның әмренә каршы килмәгән файдалы эшләрне кылу, эшләү, газиз дин кардәшләрем. Һәр бер мөмин мөселман Аллаһның барлыгына, берлегенә инанучы, изгелек кылырга омтылып яши. Яхшылык кылырга омтылып яши. Безнең әби бабаларыбызның әйтә торган сүзе бар иде. Изгелек кылсаң, суга сал да оныт инде син аны дип. Уң кулың изгелек кылганын сул кулың күрмәсен дип әйтә иделәр. Рия булмасын өчен. Показуха булмасын өчен. Мөмин мөселман да тырыша. Бигрәк тә Рамазан шәриф айларында, изге айларда, изге кичәләрдә мөмкин кадәр күбрәк савапларга ирешергә омтыла мөмин мөселман. Әмма изгелек өчен махсус көн билгеләнмәгән. Яхшылык кылу өчен махсус көн билгеләнмәгән. Берәүләр әйтергә мөмкин, каян инде үземдә хәлем хәл бит, каян табым инде мин һаман теге ярдәмгә акча сорыйлар, садака сорыйлар. Юк. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва сәлләм әйткән, әттәбәссум садака. Үзеңнең дин кардәшеңә елмаеп карасаң, ул да садакадыр. Садака нәрсә? Аның савабы, әҗер савап бит, бихисап сансыз әҗерләр. Имататул аза ани тарикы садака.
Юлда башкауларга кымаучаулап яткан ташны хәлеңнән килсә күтәрә алсаң, аны шуны иелеп, бөгелеп, шуны кырыйга алып куйсаң, ул да садака. Иртәгесен күршеңне күрдеңкән, беренче аңа сәлам бирсәң, «Әссәламу алейкум» дип, сиңа 10 савап. «Әссәламу алейкум ва рахматулла» дип әйтсәң, сиңа 20 савап. «Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату» дип тутырып, матур итеп сәламыңны бирсәң, 30 савап бирә Аллаһ Раббул Айза. Менә бу да изгелек. Зыян китермәү изгелек, газиз дин кардәшләрем. Әмма хәзерге вакытта интернет дөньясында күпчелек кеше яши. Интернет заманасы. Әбиләребез, әниләребез, апаларыбыз да шунда, ирләребез дә шунда. Игә кайталар да, ире теге тарафта шунда утыра, хатыны икенче якта утыра, шу телефонга бирелеп, балалары өченче якта нәрсәдер карап утыралар. Һәм менә шунда, шул интернет дөньясына керсәң, шундыйларны күрергә мөмкин. Бигрәк тә шәһәрләрдә, кибет янәшәсендә, кибет ишек бусагасындан да фәкыйрь бер әбиең кулын сузган, әби йөзен, башын иеп, ыялып басып торучы әби янына берәү килеп баса да шул үзен мәшһүр булырга теләүче. Бер колбасамы, казылык яки анда бер ипи алып бирә ала да, менә кара әле, менә мин сиңа шушы, карагыз, мин нинди изгелек кылам. Менә карагыз, шушы әбигә шуны бирәм, шушы бабайга шуны бирәм. Карагыз, нинди игелекле мин, карагыз, нинди яхшы мин. Карагыз, сез дә шундый булырга тиешлесез дип, рия, показуха. Изгелекне бөтен дөньяга фаш итеп, менә карагыз әле, нинди игелек кылучы мин дип кешеләрнең теленә кирип макталырга теләгән кешеләрнең, яшьләрнең саны бинихая артып китте. Ә безнең дәваниләребез, дәватиләребез изгелек кылса, аның кылган изгелеген, ул кылган изгелеген башкаларга сөйләп йөрмиләр иде. Умар радиллаһу анху хәзрәтләре үз җилкәсендә Мәдинә шәһәрендә яшәгән фақирләрнең йортларын табып, шуларга һәр төнле ризык ташыган, капчык-капчык ын күтәреп йөргән. Шунда аның ярдәмчесе, я әмирул муъминин, әй мөэминнәрнең җитәкчесе, әмире, ярдәм итим инде сиңа дигәч, әй кардәшем, Аллаһ Тәала каршысына син гынаһларыңны минем үз җилкәңгә салып алып бармыйсың бит дип аңа җавап кайтарган. Ә бу кеше җаһилият чорында яшәгәндә баласын терләтә күмеп куйган иде. Исерек иде. Әмма исламны кабул иткәч, аның хылкы үзгәрде. Һәм Аллаһка тәкъвалыгын күрсәтеп, изгелеген шушы менә төннә кешеләр күрмәгәндә төнен үз җилкәсенә капчык-капчык ын күтәреп ташып кешеләргә таратып йөргән. Һәм кайчан беләләр ул Умар булганлыгын, таратып йөргән шушы изгелек кылучы дип? Иртәгесен фақирләр ишекләрен ачып, ишек бусагасында капчык күрмәгәчтен хайран калганнар. Һәм шунда хәбәр ишетәләр. Бүген иртәгесен төннә, ягъни Әмирул муъминин Умар хәзрәтләре вафат булды дип хәбәр таралган. Газиз кардәшләрем, Куръани Кәримдә Аллаһ әйтә: "Я айюхаллазина аману ва амилус салихат". Әй иман китерүчеләр һәм изгелек кылучылар, яхшылык кылучылар, ярдәм итүчеләр. Икесен бер тигезлеккә куя Аллаһ Раббыбыз: иман һәм изгелек, газиз дин кардәшләрем. Иманның шулай күрсәткече башкаларга, тирә-юньдә яшәүчеләргә ярдәм күрсәтә алуыбыз. Дөрес аңлагыз, һаман акча белән генә дә түгел, яхшы мугамәлә. Яхшы мугамәлә, газиз дин кардәшләрем. Талашмау, кычкырышмау, сабырлык күрсәтү, ярдәмчел булу. Шул вакытта, иншааллах, Аллаһның рәхмәтенә ирешербез. Менә шушы дуга, хөрмәтле абыйларыбыз, апаларыбыз, ул миңа да, сезгә дә, барыбызга да кагыла. Без адәм балалары. Кай вакытта шушы фани дөньяда яшәгәндә Аллаһны түгел, үзебезне онытып җибәргәнебезне дә сизми калабыз. Әгәр дә көнебез хәерле, уңышлы, бәрәкәтле узуын теләсәк, булуын теләсәк, менә шушы Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям хәзрәтләренең дугасын өйрәнеп,
тілден генә түгел, ихластан, шын күңелдән аңа җиткереп шушы көнгә мақсат итеп шушы дұғаларны қойсақ иде. Шул вакытта иншаалла Аллаһ Таала һәр барчаларыбызны үзенең рәхмәтенә, ризалыгына, рәхмәтенә ирештерә би'изниллаһи Таала. Илкеннәребезгә Аллаһ Раббыбыз тынычлык бирсен. Хөрмәтле әтиләребез, әниләребез, дәү әниләребез. Аллаһ Таала әти әниләребезнең, дәү әниләребезнең дугасын кабул итә иншалла. Менә шушы изге Рәҗәб айларында үзебезне дә онытмыйча, балаларыбызга, оныкларыбызга изге теләктә, хәйр дугада булып, иң хәйрле дугалар белән генә бөек Раббыбыз Аллаһ Таалага аңа ялварсак иде. Һәм шушы дуганы иртәгесен уянгач, ничек кенә авыр булуына карамастан, иртәгесен ай-һай җиңел түгел, анда үз-үзендә күрәсең килми әле кай вакытта. Әмма шуңа карамастан үзебезне кулга алып, Аллаһны зикр итеп, бисмиллаларыбызны әйтә урыннарыбыздан торып, ачуланмыйча күркәм сабырлык белән Аллаһны зикр итеп, Раббым, шушы көнне күргә насыйп иттең. Кыяшлымы ул, яңгырлымы ул, карлымы ул, карсызмы ул, җепшек кармы ул анда, буранымы ул анда, күркәм сабырлык күрсәтеп, Аллаһның һәр безгә биргән көненә канагать, риза булып, шөкрана кылып, Аллаһумма инни ас'алука, эй Раббым, синнән мин сорыйм хәерле белем, илмен нафиа, чистапак ризык, ризкан тайиба, һәм үзең тарафыңнан кабул була торган изге гамәл кылу мөмкинлеген, ягъни ва амалан мутакаббала дип дугада булырга һәр барчаларыбызга да бик Раббыбыз насыйп итсә иде. Рәҗәб айларында да нәфил уразаларыбызны тотып, 11 айның сылтаны булган müбарәк Рамазан шәриф айларына әзерлек күрсәтеп, Раббым, шушы Рәҗәб айларында чәчкән орлыкларыбызның уңышларын, Раббым, нәтиҗәсен Рамазан шәриф айларында хәерле нәтиҗә буларак җыярга, тупларга Аллаһ Таала барчаларыбызга да насыйп ва мияссәр әйләсә иде. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.